Бүгін районыбызда мусульманнар үшін ең зор бәйрәмнәрнең берсе булган Ураза гаете билгеләп үтелде. Шәһәребезнең Ак мәчетендә бәйрәм чарасы имам Мөхтәсиб Азат хәзрәт Талибуллинның вәгазы белән башланып китте. Аның аятлары хакында фикерләргә, уйланырга, тормышыбызга кертеп җибәргә тырышабыз. Мөселманнарны бәйрәм белән котлау өчен район башлыгы Марсель Шайдуллин да килгән иде. Ул җыелган халыкны бәйрәм белән тәбрикләп, илебезгә муллык, һәрбер гаиләгә татулык, иминлек теләде.